Исәнмесез, коллегалар, бүген Татар информат бугат үзәгендә Алтын битлек премиясе Нурбәк Батулла һәм Алиф спектакль командасы белән очрашу. Хәерле көн, исәнмесез, егетләр. Хәерле кич инде хәзер. Килүегез өчен бик зур рәхмәт һәм коллегаларга да рәхмәт әйтәсе килә. Соң булса да килдегез. Димәк, егетләребезне данлыйсыз һәм аларны хөрмәтлисез. Беренче сорау, Нурбәк, сезгә Алтын битлеккә юл авыр булдымы? Дөресен әйткәндә, без алтын битлек турында уйлап эшләмәдек инде. Шуңа күрә алтын битлеккә юл авыр булды дип әйтү дөрес булмас. Без үз эшебезне эшләдек, булдырылганча тырышып, ихлас эшләргә тырыштык һәр вакыттагыча. Ләкин менә бу юлы ниндидер безгә билгеле булмаган сәбәпләр аркасында ул аеруча игътибарга лаек булды. Шулай да менә Алтын битлеккә, без спектакльне Алтын битлеккә тәкъдим итү идеясе кемнеке иде, Туфан? Ничек кирдегез сез монда? Мин рус теленә күчтем. Әйе, мөмкин русча, мөмкин. Изначально как бы отправлять это, я понимал, что мы делаем какую-то такую интересную работу, которая может быть не оценена здесь, но быть оценена в другом пространстве, на фестивалях, в других городах. И поэтому я рассчитывал, делая вот эту идею, на более широкую такую публику, и на нашу публику татарстанскую, и на публику в других городах, в других странах. Потому что мне очень важно было поделиться именно вот той проблематикой, ради которой мы начали делать этот спектакль. То есть исчезновение языка, вот то, что мы не можем в оригинале читать наших классиков, то, что эти тексты мы просто не понимаем. И поэтому такая идея распространения, такого охвата более широкого, она вот была, конечно, не без этого. Давайте сейчас перейдем к вопросам журналистов сразу. Чөнки коллегаларның сораулары күп, аларны да тоткарламас өчен, сезне дә тоткарламас өчен. Беренче сорау Татаринформ. Рузилә Мөхәммәтова. Рәхмәтегез. Әлифнең алга таба хәзер язмышы ничек булачак? Ничек күзаллыйсыз аны? Сорау кемгә? Егетләргә, беренче чиратта Туфанга дип уйлыйм, чөнки барыбер бу Әлифнең төп лидеры барыбер Туфандыр дип уйлыйм. Проект, он сам так очень тяжело для нас дался и дается, потому что мы не имеем своего пространства для игры именно этого спектакля и других спектаклей, которые готовим. Оно очень просто специфичное, так как оно должно быть под определенный ракурс для зрителей, чтобы зрители смотрели сверху. Таких площадок у нас очень мало в Казани. Вот один из вариантов – это как раз учебный театр, где люди видят, что Нурбек и как он работает с такой фактурой, как песок. И для нас это очень важно. А то, если брать классическую сцену, то есть сцену катурны, тогда как он взаимодействует именно с этим действующим лицом, как песок, просто не видно. И дальнейшая судьба, я надеюсь, после того, как мы вернулись из Москвы, хоть найдутся люди, которые нам помогут в дальнейшей реализации этого спектакля, потому что оно несет за собой тоже определенные финансовые издержки. Можно. Менә социаль сетьләрдә бик күп ниләр булды, фикер алышулар, ниндидер бар рәсми котлаулар, рәсми фикерләр булмаган икән дип. Менә хәзергә кадәр рәсми котлаулар булдымы әле сезнең командага, Нурхан Нурбәккә? Булды. Кичә ялгышмасам,
Мәдәният министрлыгыннан элемтәгә чыктылар. Безне дип әйтәм инде котладылар. Һәм ничек ярдәм итә алабыз дип сорадылар. Һәм шулай ук Дамир Фаттаховтан шылтырату булды, ул да безне котлады. Ул социаль челтәрдә иң беренчеләрдән котлаган иде. Булайым шәхсән шылтырату кичә булды. Ул да үзенең ярдәмен тәкъдим итте. Ләкин әле генә Туфан әйткәнчә, кызганыч ки, ул тәкъдим иткән площадка безгә туры килеп бетми. Шуңа күрә котлаулар булды дип әйтсәк була. Иң беренче булып кем котлады, Нурбәк? Менә сезне. Гомумән Илгиз Зәйниев. Мин алтын битлекне алып инде чыккач, сәхнә артында телефонны алдым да, анда Илгиздән иде беренче котлау. Аннан соң инде анда безнең төркемдә безнең уртак төркемебез бар, андагы котлаулар инде икенче орында. Һәм инде менә татар журналистларын бик кызыксындырадыр. Әтигез нәрсә дип әйтте? Әтигез танылган язучы Нурбәк Рабитовый Батулла нәрсә дип әйтте сезгә? Ул сөйгәнен бик күрсәтми торган кеше инде. Шундый тыныч кабул итте, котлады әлбәттә. Шулай булырга тиеш дип кабул итте. Бик зур дәрәҗә бу дип әйтте. Ул менә бөтен кеше көтмәгән кешеләр шылтырата безгә, өйгә, әнигә, тигә, көтелмәгән кешеләр шылтыратып котлыйлар дип. Алар да менә ничектер кеше реакциясеннән гына моның дәрәҗәсен, мин үзем дә шулай әйтәгә. Аның дәрәҗәсен мин әле һаман да бәлки аңлап бетә алмыймдыр. Тик кешеләрнең реакциясын күреп кенә мин шаккатам. Шуңа күрә әти ул шундый, ул яктан ул безне дә шулай өйрәтте, теге артык сөенмәскә, артык кайгырмаска дип. Ни өчен бу сорауны бирәм? Чөнки без сезнең үскәнегезне күзәтеп бардык. Менә урта буын, улы буын татар кешеләр алар күзәттеләр Рабитовый Батулланы, аның балаларына биргән тәрбиясен, һәм менә без бүген шуның нәтиҗәсен күрәбез. Һәм балага милли тәрбияне ничек итеп бирергә кирәген күрәбез менә сезнең мисалда. Шуның өчен менә бу сорау кызыксындырды мине. Коллеги, еще есть вопросы? Пожалуйста, задавайте вопросы. Тагы форсаттан файдаланып әйтәсем килә, әтинең юбилее була. 3 май көнне Галиәскәр Камал театрына рәхим итегез. Бик кызыклы булыр дип көтелә, чөнки Илгиз Зәйниев аның режиссеры һәм сценаристы булыш алган Катле Байбулат белән бездә үзебезнең кешебезне ул бәйрәмгә кертәбез. Шуңа күрә рәхим итегез. Сер итеп кенә әйтәм, жанлы тере музыка булачак сәхнәдә. Гомумән заманча алымнар булачак бу бенефиста. Рәхмәт. Шәһри Казан газетасының журналисты. Нурбәк, сезне әлеге җиңүгез белән чын күңелдән котлыйм. Нурбәктең генә түгел, гомумән командагызның сезнең. Менә әйттегез бит инде зур тегендер. Менә нәрсәгә өметләнеп бардыгыз сез Мәскәүгә барганда, шушыңа тәкъдим иткәндә һәм иң беренче нинди кичерешләр булды менә бу җиңүгезне белгәч, сезнең күңелдә иң беренче нинди кичерешләр иде һәм сәхнәгә сез нинди уйлар белән чыктыгыз алганда? Без Туфан белән янәшә утырдык, Марсель белән без өчебез янәшә утырдык. Без гомумән бик иркен барган идек сыман, башка безнең ничек әйтергә, көндәшләр матурсыз түгел инде, башка катнашучылар әзрәк дулкынлана иде кебек. Без ничектер бик дулкынланмадык, һәр хәлдә Марсель белән мин. Без хәтта автобуска да соңга калдык, әзгенә анда чәй эчеп онытылып киткәнбез. Шуңа күрә ничектер тыныч утырдык без. Аннан соң инде битлекне алып төшкәч, Туфан белән безнең уртак фикеребез шундый иде, ничектер менә бер нәрсә дә үзгәрмәде сыман, ничектер нәрсәдер үзгәрергә тиеш иде кебек. Шундый фикерләр бит инде. Менә алтын битлекне алгач, нәрсә анда канат үсә микән, нәрсә анда сакал үсә микән, белмим, яки башка акыл үсә микән. Бер нәрсә дә үзгәрмәде, шулаймы? Икебезнең тәңгәл килде ул хисләребез.
Ничектер без туфан булып калды, Нурбек булып, Марсель булып, Илмир булып калды. Һәм шунысы әйбәт дип уйлыйм мен. Шулай да менә бу премияны алуыгыз сорау Марсель сезгә булсын. Һәм Илмир, сезнең дә фикерегез кызык булыр. Бу премияны алуыгыз сезнең команда өчен инде трамплин булачак дип уйлыйсызмы сез республика эчендә? Россия күләмендә трамплин булыр дип ышанабыз без әмма республика эчендә. Чөнки яшерен батырын түгел, Тантана премиясында сезгә тиешле игътибар бирелмәде һәм шушы Тантана премиясында сезгә зур игътибар бирелмәсә дә сез барып Россия күләм иң танылган театраль премияны алуыгыз белән бераз дөресен әйткәндә сораулар тудырдыгыз мондагы җәмәгатьчелектә. Минемчә, әлбәттә без бик зур өметләр баглыйбыз бу шул спектакльгә трамплин булыр дип, чөнки безнең алда бик күп планнар гастрольләр өчен һәм ул гастрольләр өчен әлбәттә ярдәм кирәк. Кайдыр безне көтәләр, безнең билетларга акчабыз юк, каяндыр көтәләр кешеләргә гонорар түләргә кирәк һәм шул яктан әлбәттә бу бик ярдәм итер дип без өметләнәбез. Бу беренчедән, гомумән әйткәндә, минемчә, бу спектакльнең узуы бик күп журналистлар яздылар, бик күп кеше язды социаль челтәрләрдә. Теге зур спектакльләрне зур акчалар түгеп ясалган спектакльләр уза алмыйлар алтын битлеккә, ә менә шундый үз инициатива белән чыккан, практически теге бушка ясалган спектакль алтын битлекне алды. Ул әлбәттә сүз түгел, теге бушка ясый торган спектакльләр алар яхшырак була дип. Ул әлбәттә алай түгел. Ләкин ул сүз, минемчә, безнең Казаныбыз күптән инде әзер шундый эксперименталь һәм яңа формаларга. Без үзебез бик көчле сизәбез, безнең Казанда урын юк бүгенге көндә шундый спектакльләр өчен. Музыкаль булсынмы, драматик форма булсынмы, шундый бию перформанс спектакльләр кебек булсынмы, без менә Туфан белән инде байтак күп эшлибез, Аллага шөкер. Ләкин иң беренче сорау, без Туфан белән күрешәбез дә, мәйтәм Туфан, ә моны без кая куябыз? Кемгә күрсәтәбез? Һәм бу безнең сорау иң катлаулы сорау, чөнки төрле спектакльләр әлбәттә төрле урын таба, ләкин минемчә иҗат кешесе, ничек әйтим инде, создатель дип әйтим инде, аның турында уйларга тиеш түгел. Бу яктан безгә әлбәттә бу алтын битлек алуы, бу шундый сигнал булсын дип мин сизәм, менә барыбызга да, безнең Казаныбыз һәм безнең кешеләр күптән әзер шундый әйберләр ясар өчен, шундый әйберләрне күрсәтер өчен. Менә учебный театр дип әйтеп киттек, без анда берничә тапкыр, 3-4 тапкыр без анда күрсәттек. Аллага шөкер, һәрбер тапкыр шыгрым тулы зал, кеше сыйшып бетәлми, чөнки урын әз анда. Сугышып китәләр, безгә урын юк дип, шундый вакытларда булганы бар. Площадка кирәк. Менә бу иң беренче әйбер һәм менә бу битлек, алтын битлек әлифкә генә түгел, ә гомумән заманча, эксперименталь, яңа формаларга ярдәм итсә, без бик бәхетле булыр идек һәм без үз миссиябызны эшләгән дип, һәм бу үзебезгә дә яңа юл ачып бирә, һәм башкаларга да, кем шул юлда тели дәвам итәргә һәм эшләргә. Я могу чуть добавить, а потом, Марсель, ладно ты? Просто такая ситуация возникла в Казани, что для выражения именно русской молодежи есть несколько пространств, где они могут как бы экспериментировать. То есть это угол, арт-хаб, также вот молодежный театр там на Булаке, они тоже дают, потом театр Акт, вот осенью, возможно, откроется еще одно пространство, а именно для татарской креативной молодежи такого пространства просто нет. То есть эти пространства, они поддерживаются там какие-то государством, какие-то частные спонсоры. Вот. А вот мы как бы и не от государства, и не от частных спонсоров как бы пока что поддержки, такой полноценной поддержки не находим.
Вот и поэтому, конечно же, если бы было бы какое-то пространство, где можно было это все делать, то это было бы, конечно, замечательно. Марсель. Ғафу етерсіз, қайырлы кеш, мен Русчағына етермін. Ким? Да, Мегзур Ахмед. Ну, на самом деле, Эльмир все сказал, то, что я даже хотел. Я просто добавлю вот взгляд со стороны. На спектакле был наш друг Саша Исаков, он хореограф, занимается современной хореографией, и он просто со стороны сказал, он часто бывает в Казани, делает здесь, ставит миниатюры, там, скажем, классы дает периодически, и он сказал, что здорово, что вас отметили, и тем более, что в такой сложной номинации, где, например, классический танец и современный танец оказались вместе, и это очень сложно как бы судить, а тут вы вот здесь, и вдруг вас вот так вот отметили. И я вообще, говорю, считаю, что Казань уже давно готова к серьезным вещам, и здесь много людей, очень талантливых, вот правильно Эльмир сказал, не только в танце, но и в разных сферах. И я думаю, что можно развивать, и мы готовы это делать, и есть люди, которые тоже готовы это делать. Это единственное, что вот нам бы давали возможность это реализовывать и делиться своими идеями, скажем, или говорить, о чем наболело, понимаете? Вот. Спасибо. Мөмкин тагын сорау татар. Туфан, менә сез бит инде былтырда алтын битлектә катнаштыгыз, әйеме? Сезнең театр белән быел да алтын битлек турында гомумән нинди фикерләр менә былтыргы белән быелгы ниндидер аналитик ясагансыздыр, бәлки үзегезчә анализ. Аннары тагын менә быелгы алтын битлек буенча мин укып бардым. Төрле фикерләр бар, читтәге театрларга, милли театрларга анда игътибар юк, нацменнарны кайчакта бер-икене генә биреп куялар, теге күңелләре булсын дигән шикелле, күбрәк столичный театрлар ала аны дип төрле фикерләр бар. Сезнең гомумән алтын битлеккә фикерегез? Ну, я могу так сказать, что жюри должно быть независимое. И вот то, что я, допустим, видел на «Золотой маске», у меня есть такое полное ощущение, что эти жюри действительно очень такие профессиональные, и все конкурсы, которые проводятся даже у нас, вот такие же театральные, мне кажется, может быть, не надо там 20 жюри, да, но пусть они будут 3-5, но из других регионов или из столичных каких-то критиков тоже независимые, и тогда, мне кажется, все будет объективно. Объективно просто. Тагын сораулар бармы, коллегалар? Әлеге вакытта тагын башка спектакль үстендә эшләмисезме? Планнарыгыз? Без ике спектакль эшлибез хәзер. Что удивительно, что и первый, и второй спонсируются не людьми и не государством, то есть не имеется в виду не Республики Татарстан. То есть первый проект это Шамаиль на грант президента Российской Федерации, который премьера должна состояться 13 мая, уже буквально через месяц, в ДК Московской. И там вот вся наша команда, она участвует. Только Нурбек выступает уже в роли хореографа, Эльмир в роли композитора, да? Танцовщика, да, и такого может быть. И Марсель у нас танцует. То есть там уже идея совершенно другая, и я надеюсь, что вы увидите, придете. И второй проект это «Аль-Люки» называется. Это мы делали, это поддержку у театра «Инклюзион», это московский театр, такая организация, и «Угол» казанский, вот они нам предоставили возможность сделать эскиз. Этот эскиз прошел, и вот мы вот в ближайшее тоже время продолжим эту работу. Там вот Эльмир участвует Марсель как хореограф, и я как режиссер. Вот это тоже, это на тему 5 стихов Тукая мы взяли, перевели на мертвые или вымирающие языки
русских, ну, сибирских, алтайских народов. Какие-то люди там остались, ну, там 18 человек, каких-то там около 1000, ну, не больше 1000. Вот. И эти стихи Тукая уже звучат на каком-то таком древнем языке, но вот, в общем, с Марселем и с Эльмиром мы это все как-то пытаемся завершить, доделать. Вот 2 проекта пока. Рамиль Гали. Наверное, режиссеру вопрос. Я как фотограф вот смотрел спектакль, и все замечательно, и музыка, и хореография. К сожалению, свет был поставлен очень плохо, и терялась вот Нурбека, танец терялся, потому что, ну, мне так лично показалось, что со светом есть проблемы, и в дальнейшем вы как-то планируете улучшить световые эффекты и световой рисунок, чтобы хорошо это отрисовывал артиста. Спасибо. Ну, мы эти аппараты буквально из лаборатории вытаскивали, то есть этих даже аппаратов в учебном театре не было. Они, конечно же, старые, и не тот объем, не тот ракурс, и ну, просто такого количества не было, к сожалению, да, что нужно для нашего спектакля, и не того качества. Но при неимении у нас не было просто выбора, мы просто поставили так, как есть, и приходится так танцевать. В Москве, когда мы поехали в центр Мирхольда, ну, для меня, но я думаю, что для нас, для каждого, было таким приятным шоком, когда нам звонили, ну, Туфаны, конечно, больше всех звонили, какого качества вам нужен песок, какие вам нужны микрофоны, список там, я столько микрофонов вообще не знаю, то есть, какой вам нужен свет. Вот из этих мелочей ведь искусство и состоит, оно состоит из нюансов, и, то есть, вот когда есть такие условия, наш и спектакль, он там состоялся удачно, потому что мы не думали ни о песке, ни о свете, ни о том, что тут засвистит микрофон или он не засвистит, потому что каждый делал свою работу хорошо, и каждый думал только о своей задаче. И вот это очень важно. В Москве был свет очень хороший. Спасибо. Еще вопросы? Мәскәүгә кагылышлы менә әлеге спектакльне күрсәттегез Казан тамашачысына һәм Мәскәүнекенә. Татар кешесе Әлифне эчтәлеге белән кабул итсә, мәскәүлеләр аны перформанс буларак кына карамадылармы? Реакциясы нәрсә белән аерыла Мәскәүнеке һәм Казанныкы тамашачы? Сорау кемгә, Җәмилә? Режиссерга, барысына да. Ну, актерлар җавап бирсендер дип уйлыйм. Нурбек? Миңа бу сорауга авыр инде җавап бирүе, мин теге реакцияларга игътибар итмим инде теге спектакль вакытында. Тамашачы булганда гына мин андай бер игътибар итәм. Шуңа күрә миңа бу сорауга җавап бирүе авыр, ләкин бик җылы кабул иттеләр Мәскәүдә, шуны әйтә алам. Бик Спектакльдән соң отзывлар булдымы? Ниндирәк характерда? Эльмир җыючы инде отзывлар. Отзывлар бик күп булды, һәм шундай бер исемдә тора минем. Бер музыкаль критик белән мин сөйләштем, һәм ул сорашты, нәрсә турында җырлыйлар алар ди. Безнең бит инде анда описание әлбәттә бар, и туган тел дип язылган, родной язык Габдулла Тукай использован дип в основе. Шулай дип язылган. Мин аңлата башладым, һәм алар безгә шундай ничек әйтергә, ну замечание түгел инде, шундай как бы дополнение, һәм алар бик дөрес әйттеләр. Это стихотворение нужно было ди вам напечатать в программке тоже. Безнең өчен и туган тел ул безгә каныбызга сеңгән әйбер, һәм безнең мы даже не задумались об этом, что аны кеше белми. Аны әлбәттә бит инде Мәскәүдә урыслар аны белмиләр. Һәм менә шул яктан әлбәттә алар шул якны сизмәгәннәрдер. Һәм барыбер алар үзенчә кабул иттеләр музыка ягыннан, бию ягыннан, атмосфера ягыннан. Бик күп миннән сорадылар, бу нинди фольклор дип. Һәм бик күп төрле кеше, кемдер әйтә,
Мен айттым, анда ниндидер бу ирландский фольклорга ошаган. Кимдир әйтә, бу сезнең татар җырларыгыз бик кызык ди. Кимдир монда Татарстанда урысча җырлыйлар дип әйтәләр. Һәм күпме кеше шу хәтле мнение, һәм минем өчен ул ул мине бик шатландыра, чөнки мин язганда максат куйган идем, менә һәр кеше үзенекен ишетсә шул моңнарда. Мин ниндидер теге турыдан-туры менә бу шул милләтнең җыры була дип аны язмадым. Мин гомумән аны яздым. Шуңа күрә менә шул яклардан бик кызык фикерләр булдылар. Һәм әлбәттә бик менә ул яктан, менә ул спектакльне менә кеше сорый иде, нәрсә турындасың? Һәм син татар тарихына кирип китәсең. Һәрбер җөмлә башланып китә иде. Татар халкы 1927 елына хәтле, 1927 елына хәтле искечә гарәп шрифтларын һәм кеше шуны шул историк шул тарихка кирип китә иде. Һәм менә шул яктан ул шундый такой просветительский әйбер дә бар бу спектакльнең. Менә шул сорауларны бик күп сорадылар, ни өчен, нәрсә турында дип. Тагы бер фикер ишеткәнем бар, мәсәлән, Казанда уйнаган соңгы спектакльләрнең берсендә бер әфәнде бар иде Америкадан. Ул үзе татар кешесе, ләкин бик күптәннән Америкада яши. Аның фикере мәсәлән башкачарак иде. Ул кызыксынды безнең спектакль белән, хәтта аны Америкадан ниндидер продюсерларга тәкъдим итәргә дип алып китте моннан мәгълүмат. Һәм ул үз фикерен әйтте. Менә без аларга бирдек брошюра, шул тәрҗемә ителгән спектакльнең эчтәлеге турында, 27 елдагы шул гарәп графикасының мәҗбүри баш тартуыбыз турында. Ул әйтә, менә әгәр дә мондый аңлатма булмаса, бәлки Америкада ул кызыграк та булыр дип әйтә. Теге гомуми шундый бер теге галәмгә кагылышлы спектакль итеп кабул итәргә була. Монда адәм дә, һава да, монда кеше белән табигатьнең каршы торыр. Менә аның фикере шундый иде. Ләкин без моны аңлап эшлибез. Менә ул турда без күп сөйләштек Туфан белән, Илмир белән, Марсель белән. Казандагы менә Туфанның спектакль башында чыгып аңлатма бирүе безнең уебызча ул менә әлеге чорда Казанда кирәк. Чөнки безнең тамашачыбыз әле бәлки шундый абстракт сәхнәдәге абстракт спектакльләргә әле бик күнегеп бетмәгәндер. Шуңа күрә мәсәлән Мәскәүдә андый аңлатма булмады. Яки Америкага насыйп булса барга, анда да бәлки андый аңлатма кирәкмидер. Чөнки аңлаткач син инде кешегә үзеңнең интерпретацияңны тәкъдим итәсең, ә булай аңа сайлап алу мөмкинлеге кала. Шундый демократичный подход кала. Бәлки ул планетада күбрәк уңыш казаныр. Мөмкин, Рузилә. Туфан, Азербайҗанга барырга акча буламы инде сезнең? Барасызмы, анда юкмы? Әле бу сорау безнең өчен ачык, чөнки безгә Нурбек барганда да кичә Минкультка анда әйткәннәр иде, языгыз нәрсә кирәк дип. Без яздык, кашан булыр акчасы, булырмы юкмы дип без белмибез. Әмма без китәргә тиеш 14 майда эш атнадан соң, белмим, булырмы юкмы. Булса әйбәт булыр иде, конечно. Шуны әйтәсе килә, Азербайҗаннан көн сайын элемтәгә чыгалар, көн сайын. Әйтәләр, киләсезме юкмы, киләсезме юкмы? Алар бик зур урын бирәләр безнең бу әсәргә. Алар хәтта фестивальне ачмакчы иделәр 12 майда. Без инде алар белән сөйләшеп, чөнки 13 майда безнең Шамаил спектакленең премьерасы була, Алла бирсә. Шуңа күрә без алар инде ярый инде фестиваль ачылышында булмаса да, инде килегез һәр көн сайын безгә шылтыратып белешеп торалар, акчагыз табылдымы, мөмкинлек табылдымы дип. Бу чынлап шулай.
Ну, там еще такая интересная проблема есть. У них же тоже было на арабской графике, и также перешли они на кириллицу, на латиницу, на кириллицу. А сейчас они на латинице пишут. И в 90-х годах, когда решался этот вопрос, там министр, как раз второй человек в Азербайджане, подводя итог, там очень такие жесткие дискуссии были, или все-таки переходить на латиницу, или на арабскую вязь. То есть арабскими буквами все писать, как раньше писали. У них тоже все классики писали именно на этом языке. И тогда он такую вещь сказал, что, ну, тоже меня поразило. Этот министр сказал, что если мы сейчас перейдем с кириллицы на арабскую вязь, то мы предадим прошлое. А если мы перейдем предадим прошлое, а если мы не перейдем на латиницу, то мы предадим будущее. Как бы, поэтому они вот так перешли и как более такие стали открытые миру. Вот. Поэтому у них тоже эта проблема есть, поэтому, наверное, они так и заинтересованы, нас заманивают к себе, а мы заманиваться рады. Были бы только средства. И еще хотел, кстати, одну вещь сказать. Когда вот в понедельник мне звонили как раз с Татар-Информ и сказали, что вот мы вас ждем, какой день вам удобен. Я говорю, вот Жумга күні бек айбат күн. Минем үшін и вообще хороший день Жумга. Они сказали, ну, Жумга это уже поздно, как-то вот информация уже остывает. Я тогда подумал, ну, неужели можно к культуре относиться как к такому лишь как к информационному поводу? Ну, культура же, она не имеет срока годности, то есть это же не осетрина второй свежести, да? Вот, поэтому, ну, надо, вот если мы сами будем относиться к культуре как к культуре, а не как просто очередной информации, тогда мы, наверное, действительно что-то сможем добиться. Рахмет. Минем сұрау, яңадан алтын битлікке әйләнеп қайтыр әлі Нұрбәкке сұрау. Сіз алтын битлікні алырға шыққанда премияны татарша мөрәҗәгать иттегез. Ул сезнең алдан әзерләнгән сүз идеме? Ни өчен сез татарча мөрәҗәгать итәргә булдыгыз? Миңа ул киресенчә табигый булып тоелды. Мин алай-болай сәхнәгә чыгарга туры килсә, мин сүз әзерләмәгән идем. Мин ниндидер үземә шундый принцип кына әзерләп куйган идем. Мин һич югында бер җөмлә булса да татарча әйтергә тиеш дип шундый фикерне кертеп калдырдым үземә. Хәерле кич булса да теләп, аннан соң теге безнең теге чиновниклар кебек хит шулай теге татарча хәерле кич теләп, аннан соң русчага күчермен дип уйлаган идем. Ләкин дулкынлану сәбәпле тулысынча татарча килеп чыкты. Мин әле шул әйткәндә аннан соң тәрҗемә итермен дип тә уйлаган идем. Ләкин шул дулкынлану сәбәпле анда бик шундый катгый инструктаж бар иде, шундый чакыруда. 30 секундтан да артмаска. Мин теге вакыт чамалау хисе китте. Шуңа күрә мин кешеләрне тоткарламыйм дип тизрәк чыгып китәргә булдым. Шуңа күрә минем әйткән сүзләрем тулайым диярлек татарча булды. Икенче көнне кайткач мин үземнең мастерыма шылтыраттым. Петербургтагы Лариса Вячеславовна Грачева, мине укыткан мастер. Мин әйттем, менә иртәгә трансляция булачак дидем. Ну, 3нче көн инде, димәк, кичә трансляция булды ич. Мин әйттем, мин анда татарча әйттем, әтияниемә рәхмәт әйттем һәм укытучыларыма дим. Сез дә керәсез инде, әлбәттә, шул укытучылар. Ул әйтә, юк, киресенчә мин сөендем ди, чөнки синең спектакльеңдә шул турыда иде бит ди. Шуңа күрә менә минем мастерлар, минем укытучылар, гомумән, минемчә, адекват фикер йөртүче кешеләр киресенчә моны уңай кабул иткән дигән фикер бар миндә. Шулай да яңадан тагын тәрҗемә итәргә туры килдеме журналистлар өчен, оештыручылар өчен? Сораучылар булдымы, нәрсә дип әйттегез? Юк. Сораучылар булмады. Ничектер интернетта анда кемдер инде тәрҗемә иткән, күз салган идем. Мәскәүдә бик шуны
яхшы кабул иттеләр. Әйе, браво дип ведущийлар шаяртты. Ну, мы все поняли, диләр. Все, ничек дәвам итте. Нурбәк үзе дә әйтеп куйды бит ул. Я скажу, что говорят все. Ул русча әйтте. И чыннан да ул фикерләрне спасибо родителям, спасибо учителям барысы да әйтәләр. Шуңа күрә Мәскәүдә ул бик яхшы яңгырады. Минемчә бик дөрес эшләде Нурбәк. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, тагын сораулар бармы? Еще есть вопросы, коллеги? Если вопросов нет, тагын бер сорау, Рузилә. Илмирга сорау, Илмир, ничек уйлыйсыз, шулай да хаман битендә без музыкаль театр дибез, менә шушы алтын битлек музыкаль театр ошыган тәргиш булырга мөмкинме? Яки тагын бер сәбәп булырга мөмкинме? Менә бу турыда уйлап карарга. Әлбәттә, ләкин бу тамчымы, я шундый зур дулкынмы шул якка? Мин пока үзем дә белмим. Зур дулкын дип мин өметләнәм. Ләкин музыкаль театр ул бик катлаулы әйбер, чынлап та. Ләкин һәрбер эшебез, һәрбер җиңүбез, һәрбер уңышыбыз, яисә экспериментыбыз ул шул якка тагын бер ничек әйтим, тагын бер адым. Ну, я могу... Килеп җитәбезме, юкмы білмейм. Без чамабыз, күпме кешебез бар. Я могу чуть-чуть добавить. Главное, чтобы здесь тоже как бы разделять понятия и не переусердствовать, да? А то можно и тысячник построить, да? И, ну, там Алиф не будет смысла играть и другие эксперименты, потому что эксперименты вот, и музыкальный театр, если театр так говорить, да, то есть это совершенно разные структуры, и, допустим, музыкальный театр это как минимум, ну, очень должно быть технично все сделано, потому что сами музыкальные спектакли подразумевают под собой очень, ну, такую техническую подготовленность. Вот. Вот почему еще нам ДК Московский не подходит, потому что там 400 мест. Вот, допустим, то, что в центре Мирхольда играли, там 280 чем-то мест было, там уже энергия порой Нурбека не доходила. Вот я наверху сидел, она уже не доходила в той мере, в которой ну, происходит в более таких камерных пространствах. Поэтому здесь это просто разные пространства и разные задачи немножко. Но одно другому не мешает. Да. Все должно быть. Мин тагы өстәп шуны әйтәсем килә, чынлап та төрле театрлар күп булса, шунда безнең уңышка ничек әйтер, мөмкинлекләр артачак. Мәсәлән, мин ишеткәнем бар, Амстердамда 100 балалар яшьләр театры бар икән. Алар кичкенә, кайсысыдыр 5 тамашачы өчен, кайсысыдыр 20 тамашачы өчен. Шуңа күрә монда бәлки 500 тамашачы түгелдер, булсын ул 5 төрле театр, 100 тамашачы. Ул очракта тамашачыга да сайлау мөмкинлеге була. Ул очракта аларның бер-берсе белән шундый сәламәт ярышу хисе дә уяна. Шуңа күрә аннан соң инде бу алтын битлекләр очраклы гына булмас, ул системага кирип китер. Монда бит эш шунда, бәлки без очраклы гына алганбыздыр аны. Һәм шулай сүнеп калуы бар. Алтын битлек алу ул бер хәл, ләкин ул хәл белән без алга таба ничек кулланабыз? Менә шунысы мөһимрәк алтын битлеккә караганда. Система булсын иде. Аннан соң менә яшьләргә күбрәк мөмкинлекләр бирсеннәр иде. Тагын бер техник сорау, без ул алтын битлекне кая күрә алачакбыз? Ул менә Тюзда да бар андый. Сезнекен Әлиф алган. Әлиф алганны белмим шул. Мин Бәлки Рабит абыйның Бәлки уйларбыз ул идея турында Илгиз белән сөйләшербез, ярар. Килегез алайса Батулланың кичәсенә. Һәм менә хәзер минем тагын бер соравым, бик уңай момент. Хәзер безнең республикада мәдәният министры юк вакыт, һәм менә шушы көннәрдә ул билгеләнәчәк. Сезнең инде аңа бәлки теләк җиткерергә абруйыгыз, дәрәҗәгездә бар хәзер, чөнки сез абруйлы премия алдыгыз. Бер җөмлә белән яңа мәдәният министрына сезнең теләгегез. Туфан, сездән башлыйк.
Хәзер уйларга кирәк бит әле, бер җөмлә ул. Нурбәк, бәлки сез? Ике җөмлә Миңа белән калса, менә мөһим әйберләр бүгенге заманда ул сыгылмалы булу, ягъни гибки булу, үзгәрешләргә сыгылмалы булу һәм ачык булу. Ачык булу. Чөнки еш кына менә бездә канга сеңгән инде ул олы кешенең яки чиновникның гел сүз башлагач юк дип әйтүе. Ул бит кырт кисә бөтен илһамны, бөтен инициативаны кисә дә ата. Ул юк дип әйтүе. Юк дип әйтмәсләргә менә ниндидер ярдәм итү ысуллары эзләсеннәр иде. Юк дип әйтү бик җиңел бит ул. Ну, юкта да бит бик зур энергия бар. Безгә әйттеләр юк дип. Без әлифне эшләдек. Әйе дип әйтсәләр, может, такой посредственность чыккан. Ну, бер тапкыр шулай чыгарга мөмкин. Әйтәм, бу эш бит системада. Әйе. Теге без бер эшләдек бушка. Аннан соң бит теге гаиләдә ни дә бар, аннан соң ул каядыр китеп бара ул инициатива. Илмир, сезнең фикерегез? Минемчә, министрга үзенә инициативалы кеше булырга кирәк һәм инициативалы кешеләргә игътибар бирергә, игътибарлы булырга һәм ярдәм итәргә. Әлбәттә, иҗат һәм сәнгать ягы тормышта ул бик җиңел түгелдер ул, ләкин үзгәрешләрдән куркмаска, яңаны ачырга куркмаска, булсын ул яңа җыр, яңа спектакль, яңа театр, яңа сулыш, яңа дулкын, ул яңалык булмаса, бер кашанда сәнгать, искусство ул китапта яшәми ул музей түгел, ул менә бүген хәзер кайнамаса, ул юк дигән әйбер. Без музейда яшәргә теләмибез. Без телибез яшәргә кайный торган Казанда. Һәм без аны булдыра алабыз дип үмитләнәм. Марсель, һәм сезнең фикер? Мне кажется, в наше время нужно быть действительно открытым к общению и идти на диалог. Мне кажется, без диалога сейчас очень сложно. Если мы будем закрываться, то как бы и люди будут закрываться. И, по моему мнению, даже вот, в современной хореографии сейчас все друг к другу открываются, и все готовы к коллаборациям, именно к отношениям друг к другу. И мне кажется, это важнее всего. Тем более понимать, что мы одним делом занимаемся. И, в общем-то, так. Рахмет. Ну, мне кажется, просто надо подходить к делу с каким-то определенным намерением. И это намерение, оно должно быть позитивным. И надо понимать, что единственное, что остается от народа, это культура. То есть никакие там спорт, еще что-то, какие-то, может быть, достижения, да, но все люди гордятся лишь вот если выезжают куда-то в другие страны, Толстым, Чеховым, Достоевским, картинами, балетом русским, Дягилевские сезоны, все. То есть это они гордятся в первую очередь культурой. И вот если мы сможем создать именно такую действительно конкурентоспособную в мире культуру, и никакой ни язык, ни культура никогда никуда не исчезнет, и все. Рахмет бик зур. Ни өчен уңай момент дип атадым, чөнки без әле аның кем икәнен белмибез, ләкин инде аңа фикерләрен җиткерә алабыз һәм журналистлар бу очракта ярдәмгә килер дип ышанам. Рәхмәт килүегез өчен. Тагын бер тапкыр котлыйбыз сезне һәм уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә бик зур рәхмәт.